Git indi bunlara. Etip kide qabızı indi, ene yoңғыр келе бит. Ya qabılmayın bula, etip qabızıra kerak buna. Ямсызыны матур күрсәтә, яғышлардан кисәтә, күңелләрне гөл яшитеп, гомерләрне яшәтә. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Гашык булу үзе яман, төнья кызсыз калдыра. Кеше йөрмәс урынга, такыр юллар салдыра. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Күңелгә кергән бу хисләр гомер буена җитә. Сөеп сөелеп белгәнне бәхетле картлык көтә. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ялкыннарыннан көю.